Борын-борын заманда бер ир белән бер хатын яшәгән. Аларның биш уллары булган. Бердән бер көнне әтиләре яуга киткән. Киткән дә яу кырында ятып калган. Ялгыз ана биш малаен да үзе генә үстергән. Еллар уза торган. Бердән бер көнне аналары улларын үз янына чакырып алган. Улларым, мин сезне үстердем, Инде үз көнегезне үзегез күрегез. Без үз көнебезне үзебез күрер идек тә, акчабыз юк. Син безгә берәр генә бөртек алтын бир инде. Алтын бирәм. Бер бөртек түгел, мең бөртек. Тик ул алтыннарны әтиегез җыеп куйган иде. Аны Үзегез эзләп табыгыз. Табабыз, табабыз, табабыз. Әнә, ике тауны күрәсезме? Ә алар арасындагы киң басуны? Менә шул басуга әтиегез алтын бөртекләрен яшергән. Иренмәгез, басуның җирен казыгыз һәм табарсыз. Биш егет басу җирен сукалап чыкканнар. Тырма белән тырмалаганнар. Әмма бер бөртек тә алтын тапмаганнар. Күңелсезләнеп, әниләре янына кайтканнар. Бер генә бөртек тә алтын тапмадык, әни. Борчылмагыз, улларым, табарсыз сез ул алтыннарны. Әнә, бурадагы бодайны илтеп чәчегез шул җиргә. Көз көне бодайны ургач, камылын йолкырсыз, тамырларына алтын бөртекләре эләгеп чыгар. Бодай мул булып уңгач, әниләре улларына болай дигән. Китерегез миңа үзегез иккән игенне. Әтиегезнең җиргә күмгән бөртекләре менә шулар инде, улларым. Сез аларны таптыгыз, инде хәзер үзегез көн итә аласыз. Егетләр бер-берсенә карап елмайганнар, әниләрен кочаклап алганнар. Алар әниләренең үзләрен эшкә өйрәтүен аңлаганнар. Ә безгә тырышлык һәм хезмәт бәхеткә юл дип әйтергә генә кала.